Сен ут, мен су. Давай носкилар турында сөйлеп отырмайын да. Сен тез үпкәлейсің. Шунан ұзақ сөйлешмеші жүресің. Білмей менің жырларымы. Идеал ел күні сенің білен дейесім келе. Әйе, шуны күттім бит мен. Үйде де шундай ойын ясыйг әле. Давай, менен башка. Балалар белән әйдә булсын. Сәлам достар, хәерле көннәр. Безне чакырдылар шунда. Безне чакырдылар сораштыргалаштыргалау программасына, передачасына. Исәнмесез. Так, ну җимешкә, мен сиңа беренче соравымны бирәм. Син әзерме? Әзер. Так, вопрос номер 1. Мин романтикмы? Яшь чактан ук романтик булдың. Принимается. Давай. Без кайсы ягыбыз белән бер-беребезгә охшаган дип уйлыйсың? Ой, даже не знаю. Костя, ну бөтен яктан да наверное. Особенно холык белән. Исеңдәме? Син ут, мин су. Исеңдәме без танышканда без хат язышкан идек. Ул вакытта телефоннар юк иде бит инде. Ай-ай. Шул вакытта мин сиңәргә язган идем хат. Ага. Без по всем параметрам бер-беребезгә Туры киләбез, точно. Хәтерлисең. Так. Сәхнәдәге образым белән чынаныр арасындагы эш аерма. Сәхнәдә син ябай, шундый йомшак кынасың. Ә өйдә син әзрәк башка төрлесең. Өйдә андый түгелсең. Өйдә теге русча әйтеп әйткәндә более усалраксың, более резкийраксың. Шундыйраксың. Понял. Бере булдымы, өчөө булдымы? Өчесе. Өчесе дә шунда сыйган да? Ай. Ну, син молодец. Әйбәт әйттең син, конечно. Мне нравится. Хәзер тыңла. Мин сине кайсы якларың белән җәлеп иттердем. Дөресен әйтимме? Үземә карап тордым, кайсы якларың? Костя, ну, зифа буйың белән. Әйтинде? Ну, ничек сибәрлегең белән, гүзәллегең белән. Шуннан бирле менә күзләремдә сине 16 майдан карый башлаганым сиңа. Так, минем сорау. Мине беренче тапкыр күргәч туган уй. Менә нидә вахтада общежитиенең. Әйе, синең Син шунда да әйтеп күрмәгәнсеңдер бит. Юк. Ничектер сине күргәч, беренчедән күптән белгән кебек. Ниндидер шундай тойгы туды безнең икебезнең күзләр очраштылар. Шуннан соң ниядер менә әйтәм бит, күптән белгән кебек и теге бик простой, бик шундай теге добрый итеп күрдем мин сине. Ну, в итоге алай булып чыкмадым да? Шундай. Минең белән танышкач ук, башка кызлар белән очрашканыңмы? Ну, конечно. Әйтимме серен? Ничек сәлем? Нәрсә булганын. Без синең белән таныштык. Вторник көнне, атна көнен әйтсәң. Син анысында бар, мин не помню. Как не помнишь? Хәзер исеңә Вторник икәнен не помню. Искә төшерә. Вторник таныштык без синең белән. Яңадан очрашабыз дигән свиданиебезне без назначили, син назначил четверг көненә сагат 9-га. Шуннан соң күпме еллар үткәч син миңа сөйләдең. Ә мин сорадым синнән. Не среда без, следующий көнне очрашмадык. Или же шушы көнне үк без синең белән син мине озатмадың. Син әйттең. Вторник көнне, ладно, шушы очрашкан җегет белән булдың. Среда бер кызны озаттым. Сузак белән очрашкан вторник. Среда бер кызны озаттым дидең, барасы бар иде дидең. Четверг не сагат 7-гә түгел, не 9-га дип әйткәч, сагат 7-гә бер кызны озаттым, бер бухгалтерна, шуннан сиңа килдем дидең. Ә мин сагат 7-дә уже киенеп, әзерләнеп, бизәнеп көтеп тора идем сине. Ну, әйбәт дә инде.
Ай, ол бухгалтер Кораса әйбәт була инде. Так. Мине әтиәнең белән таныштырганнан соң аларга нинди фикерләр калган иде? Ну, шым дөресен әйткәндә инде, әнием сразу сине ошатты, бу тырыш малай диде. Әти инде әти кыз баланың әтисе буларак, ир кеше буларак, инде әз генә синең Яратмады мин. профессияңны, менә именно шушы профессияңны бик яратып бетермәде үзеңне. Шуннан инде еллар үтә барган сайын инде син үзеңне күрсәттең дә инде ул сине уже бик нык итеп, якын итеп яратты инде. Шулай. Кабул итте сине. Хәзер мин. Давай. Мин пешергән кайсы ризыкны син аеруча яратасың? В целом алганда брай бәлеш инде. В целом алганда. Абай барысында. Так. Ауыр вакытларда миңа нәрсә көч бирә? Гаилә, мин көч бирәм сиңа. Молодец. Хәзер исеңдәме икән? Беренче сораумы бу? Сорау. Беренче свиданиедә мин нәрсә кигән идем? Мин аны үзем дә хәтерләмим. Мин ничек хәтерләмисең? Ол күлмәк кыска, ортан шнур белән, Кара күлмәк. кара күлмәк. Ты что? Нәрсә материал нәрсә? Ул вакытны инде Ней. Эффект нәрсә кенә. шелковыйрак иде. Типа того инде. Вот видишь, мин сиңа исеңә төшердем. Мин вич помню. Кассетларыма сыкланып карыйсың мине. Еллар үткән саен бар ягыңда ошо инде хәзер. Бигрәк тә син заботливыйсың. Заботливый, кайгыртучансың, гаилә, безне, мине бигрәк тә кайгыртасың. Ну, давай. Без ачуланышка кем беренче адым ясый? Конечно, мин. Не помню, чтоб син беренче килеп гафу итсәң. Син. Син, ладно. Мин сине кайчан булса да үпкәләткәнем булдымы соң бер кайчан? 30 ел буена. Булгандыр инде ул бит үтә торган. Килеп гафу үтенәсең дә. Үтеп китә инде. Әни мин сине үпкәләтәм икән. Бер-беребезне аңлап бетермибездер. Давай, дальше. Кызыбыз тормышын башка милләт кешесе белән бәйләргә теләсә, син нишләйсең? Яратса да шәрия инде кызыма берсе әйтмәгән. Әмма дим. Ну, үзебезнеке булса, әйбәтрәк. Синеңчә мин нинди эшне начар эшлим? Что я плохо делаю дома? Әйтим. Давай носкилар турында сөйләп отырма инде. Ярар. Ансы беренчесе иде. Монда ничә эшне турында дип әйтелмә, монда бер генә сорау. Ладно, әйт. Укыма минеке. Юк, укымыйм. Хәзер инде өйрәнәсең инде керенеп. Понял мин сине. Ярар, әйтмим инде ансын. Хәзер мине идеаль хатын дип саныйсыңмы? Ну, конечно. Синнән идеальный кеше юк вообще. Не то, что хатын, кеше юк синнән идеальный. Так, Илья яшь юбилейга алган иң үзенчәлекле бүләк нинди булды минем? Своеобразный подарок. Еще мне семья тапшырмады. Әле тапшырмадым. Бери тапшыра алмый. Бери безнең юбилей. Миңа тумырчылган әйтәм, нинди бүләк булмас микән миңа? Давай. Балаларга ничек исем сайлаганны хәтерлисеңме? Рафаэльне? Рафаэль. Ну, Рафаэльне не сразу. Рафаэль дидем бит. Безнең общежитиедә яшәгәндә күршеләрдә Рафаэль исемле малай бар иде. Син шул малай... Анардан түгел. Минем ике вариант бар. Рафаэль Ильясов и Рафаэль Санти деген художник там. Шалай. Элинаны исләмисеңме? Элинаны ул халык. Без Алина дип кушырга идек. Алина. Безгә мулла
Ай, Ол Элина, та мұсылмандықына якынырақ Әйе. дейді. Хотя шул біреу келсе дейді. Так. Менен де әтті. О, сен айтам бит нык кайгыртучан. Балаларның һәрбер тормышларында төрле вакыйгалар әйбәтме, оламамы, син шулар өчен кайгырасың. Киңәшләр күп бирәсең. Рафаэль синең киңәшләреңне бик нык ярата. Элина бик нык искә ала. Әти шулай дип әйткән, әти шулай дип әйткән дип. Яхшы әти. Так, бу иң зур ялгышлык иде дип нәрсә турында әйтә аласың? Яш чакта да, беренче яши башлаганда да ук әлеге кебек сиңа кадерләргә булган икән, диясең килә. Кадереңне белергә булган икән, диясең килә. Яш чакны бит инде күкрәк киереп нитеп бирисең. Мин, дуслар, не дуслар. Шул. Хәзер зато тәмен беләбез. Дөрес әйттемме? Дөрес. Мә бишен. 30 еллык гаилә тормышында ничә машинабыз булды? Так. Ничә? Берәү, икәү, өчәү, дүртәү, бишәү, алтау, җидәү. 8-9 бугай. Шул тирә. Дөрес әйттем. Әллә, мин не помню. Фанаткаларыңнан мөхәббәт хатлары килгәне бармы? Анысы сер инде хатын җигән мисен, анысын точно әйтә алмыйм инде сиңа. На самом деле килгәне юк. Килсә дә укымыйм мин. Әйдә. Так. Популярлыгының сәре син нәрсә дип уйлыйсың? Гадилек. Халыкны яратасың, тамашачыны яратасың, эшеңне яратасың. Безнең бер момент булган иде, син сәхнәне ташлыйм, эшләм, җырламыйм. Ниндидер шундый һәрбер җырчыда, артистта андый була торгандыр инде. Син ташлыйм, җырламыйм дидең. Шуннан соң бик күп сөйләштек без синең белән, без даже исеңдәме, бармак белән шутлап утырган идек. Уңай яклары артистлык булудан, олама яклары. Әлбәттә инде уңай яклары күбрәк булды. Без синең белән булай итеп көлдек. Шуннан соң инде олама яклары әз булды. Шуннан соң син инде бик күпмедер ничәдер көн уйлап йөргәннән соң әйттең, мин сәхнәсез тора алмыйм дидең. Исеңдәме? Барбыр миңа сәхнә кирәк дидең. Әгәр син өйгә кайтып кергәндә, ашарга пешмәгән һәм мин сине каршы алмыйм икән, синең реакцияң нинди була? Мин сине беләсең инде. Менә бу синең популяр сорау, мин үзем биргәнем сиңа бу сорауны. Минем репертуарымдагы иң яраткан җыр. Хәтта җавап бирә алмыйм. Син бит инде беләсең, мин синең бүтән җырларыңны да яратам. Белмим минем җырларымны. Берсендә син миңа сорау биргән идең инде. Мин ни өчен болытлар дип җавап биргән идем сиңа. Синең бик бер сузма җырың бар иде. Нинди болыт икәнен дә белмисең, если честно. Кайсы болыт турында сүз бар? Бар җырларыңны да яратам. Барсын да тыңлайбыз. Рәхмәт. Кызыбыз тормышын сәхнә белән бәйләргә теләвенә син ничек карар идең? Мин кызыма каршы килмәйм, син беләсең. Син бит юк дидең. Юк, если она может, почему юк? Ул бит биим диде, син юк Юк, биим. биюче булып түгел инде, если җырчы булса, то да биергә башта була инде мәл, тормышын бәйләй алмый дип уйлыйм мин. Хәзер мин әйбит. Әйем. Без нәрсәләр арасында бик нык ызгышырга мөмкинбез. Нәрсә өчен безнең обычно тавышы? Гади? Не, Посудамы? юк, посуда түгел. Не бу әйбереңне монда ыргыттың, не монда алып куймадың, не монда куйдың шул? Молодец. Беләсең икән. Хәзер тагын бер сорау. Мин нәрсәне гафу итә алмас идем? Синме, минме? Мин, сине. Мин нәрсәне гафу итә алмас идем? Вообще, что бы я не смогла простить?
Әллә тагын. Яратмасам. Предательство. Өзім ответ салам. Иде? Молодец. Вот, холкымдан инде кемшіліклерім бар. Менә без балалар белән дә бер көнне сөйләшеп утырдык. Син тиз үпкәлисең. Шуннан озак сөйләшмичә йөрисең. И тыңлый белмисең. Менә фикерләшкәндә, менә әйтәм бит, менә балалар белән дә бер көнне генә сөйләштек. Үз фикерләрен Рафаэль да әйтә, вот папа не умеет слушать ты. Вот үз фикерен сөйли, юк син үзеңнекен әйтәсең. Общий обоюдныйга бик килмисең тиз. Син үз фикереңне менә шушылай. Ну, сіз бит үзіңіздікін сөйлейсіз. Конечно, мен өзімдікін сөйлеймін, сіз өзіңіздікін сөйлейміз. Вот. Тиз кызасың, тиз ачуланасың, сөйләшмисең, үз кешене тыңлый белмисең. Мин сине үпкәләтмәм. Үпкәләттең? Сұрау. Зур сәхнәгә эләккәнче нинди уңышсызлыклар кичердең? Зор сәхнәгә эләккәнче? Әйе, артист юлын... Ну, сен беләсең, беренче чыкканда, анда сәхнә тормышы, анда бар үзенең иерархиясы элек була торганы. Анда нейрәк шәхсәрәкләр, танылганраклар бик соңга сукмыйлар бит инде, организаторлар. Я беренче куялар, я шунда менә шул җырны җырлыйсың дип әйтеп куялар бит инде. Шулары бәгыргә тия, җырлап булмыйдыр бит инде, авыр җырланай беренче мәлне, репертуар юк. Күп булды инде алар. Минем сүзме? Оха. Аерылышырга теләгән вакытларың булдымы? Бар гаиләдә дә булгандыр ул. Башлап киткәндә булды инде. Аңлашмаучылар, аңлашмау, бер-беребезне аңламаган вакытларда. Артистта булдымы, ирди бүләп куяйм шуны. Юк, мин бит инде теге үземнең по типу характера спокойный, семейный булганга күрә инде Син мин... үзең турында сөйлисең? Юк, мин җавап кайтарам сиңәргә. Шуңа күрә мин синең менә бу артист тормышын башта бәлки аңлап та бетермәгәнмендер. Понял. Үзең белән гастрольдә булган иң кызык берәр хәлне сөйләп итәләсең? Сиңа кайсын сөйләйм икән? Безнең менә 2 рәт булды ул, берсе Чишмәдә, берсе Татарстанда, просто концерт барганда, Күкмарада булдымы? Просто свет сүнде, тавыш арыган безнең. Көндә концерт тавыш арый. И пришлось кеше бит фонарьга сүнсә бит җырларга кирәк. Усилитель бар, усиливает тавыш, тавышын кернә икән усиливает. Ну, нәрсә же, свет юк, тоттык та инде, кешеләр, малайлар, телефоннары итеп җырладык рәхәтләнеп. Мин өчен баян да юк. Ну, нормально, халык, кстати, ишуныграк мине принял. Шунысы истә калды. Тере тавыш. Мин биргән нинди бүләгем аеруча исеңдә калды. Былай син бүләкләр бирергә бик яратасың. Миңа бик ошый. Бигрәк тә чәчәк бәйләмнәре. Гастрольдән кайткан, чынлап әйтәм, дөресен әйтәм, гастрольдән кайткан чәчәкләргә игътибар бирмим. Үз кулларың белән кайтарып биргән чәчәк бәйләмнәре, менә андый бәлки генә букет булса да, бик минем өчен бик зур бүләк итеп тоям. Бакчамдагы чәчкәләр. Бакчамдагы чәчкәләр, аны син үзең карыйсың, алары син үзең сокланасың. Минем як теплица, минем як помидор, кыяр. Шуннан соң истән инде калды. Эмоциональ бүләк миңа күбрәк истә кала. Минем сиңа да әйткәнем бар. Эмоциональный бүләк, эмоция калдыра торган булса, шундый бүләкләр күбрәк ошый миңа. Менә вертолет. Минем туган көндә. Понял. Әллә оныттың? Онытмадым, ничә оныттым инде. Ой, минем өчен реально ул нык истә калды, и нык мин аны Ул беренче тапкыр соңыннан гына мин аларны теге яңадан гына аңлый башладым, нинди бүләк ясаган икән миңа Әнвәр дип. Туган көн килеп җитәр алдыннан Әнвәр миңа әйтте, безнең фотосессия була диде. Исеңдәме шулай дип әйткән иде. Фотосессия була, акка киен дә балалар белән барабыз дидең. Шуннан соң алып чыгып киттек, машина белән киттек, урманга таба барабыз. Урманга
таба барабыз, мен айтам, фотосессия урманда боламын деп сұрадым мен сенен, есіңдемі? Да. И күлдім әлі, мен айтам, ауылларда псилерні Урманға айтып қоялар бет қойтмасын деп, мен айтам, әлі сен мені де урманға алып кетіп бір жерде қалдырға ойлайсың дедім. Шынан мәрхүм әнисінің Әнвәрнің сенің енді яулықны бейләдің бетінде күзің бейлен, да. Шынан енді улендан барғанны сездім, шынан енді қуатты жерге баса башладым. И шынан соң мейерге мін деп әйтелер. Қойда мінерге оңна мен көзім бет бейләнген. Шынан соң бір ир тауышы ишетем. Көзін ашығыз мін әлмей деділер. Көзімді ашсам енді вертолет. Кабинаға отырға жүр. Шынан соң қазір вертолетқа отырдым да, эмоции анда не то, что меня вертолет бүләк еттілер. Вертолет қозғалып кетті. Вертолетта ұшу бүләк еттілер. Вертолетта ұшу бүләк еттілер. Шында ұшқанда менің ең бірінші ой көтеріліп кеткеш. Орман үстінен ұшабыз бетінде. Оғашлар, бірінші ой, әгер-мәгер вертолет бір нәрсе болса? Бір нәрсе болса, ешігі бігерек не еді? Слабоя болай. Түгел, ол вообще мен картонный не деп күнеттім. Мұна аны бұлай теп кіна ашып бола тұрған. Картонный вертолет деп ойладың. Оғашқа ябышып қалып болыр мекен, жоқ мекен, көзімні еміп үлгірірім мекен, жоқ мекен. Сенде фантазия күшілі болған, конечно. Шыннан енді біз елғаны Ағайділіні ұшып бара башладық үстінен. Ағайділіні ұшқанда тағын өлемін, так, вертолет олай-бұлай жығылап түша башласа, мен ешікні ашып ең бірінші мен секірілге тейішмін, әзірек должна отпылить, что бұл вертолет мені алып түшіп кетмәсін deyip. Міне шындай ойлар білән ұштым мен. Шуннан ғана келіп түшкеш, көпмедір вақыт өткеш кіні, мен бет вертолетта ұштым деген ой келді. Ну, что я пропустила, оказывается, деп. Әмин, ол вақытта, анда вертолетта, деген ойлар келмеді онда. Anlaşıldı. Нәрсеге жерден гына ерге. Сенің идеал елкінің нендей күн ол? Идеал елкіні йұртта енді, хатада. Сен бәлішлер пішірсәң, ұншалар, яғып, йұртта еріп балалар білән, ялытып, шо. Идеал елкіні сенің білән дейесім келе. Әйе, шуны күттім бет мен. Так, мен әйме. Так, міне мұнысына сенен точный жауап керек. Ғаилә бюджеті кімнің қолында? Ғаиләніге бюджет қойтарушысы сен? Туздырушысы сен? Туздырушысы мен. Не шулай бетінде? Молодец. Башқұртстан, яки Татарстанда шет ел қонақларына көрсәтірге тиешлі ең матур 3 орын. Башқұртстанда, яки Татарстанда? Шұрын. Татарстанда, менің білімше, Бұлғар дейік. Қазан үзе, бізде енді Башқұртстанны алсақ, бұл біздің табиғат әтті айрын, Салат Юлаев енді бізде. Так, біздің ғайләдегі 3 қағида. Точнысын еттік. Уқты е. Иртен тұру білән нәрсе бұрға дейш? Завтрак. Шылай. Шыннан? Завтрак. Қоралі, жоғалып қалды. Үйде, порядок? Міне олары, видимо, обычный, жоға көре мен. Дәрес. Обычный, үшісі де жында, үшісі нәрсе? Ғайлә білә жиылып, міне кешке ужин біздің. Эйвет, сенің завтрак, ужин самый основной. Эйвет, нормально. Все? На, бері бешіні. Уже көресің, уже шылтыра Мен шоп кетті, яңыдан да ұштаған бір сәттік. Сен бірінші қысылып тұрдың бе? Yo'qdagi so'zlarda Azrak zajatlik turdim. So'zlarda словарный запас да yo'qala. Передача deb aytib o'talam, bu narsa deb o'talam. Ну, передача не Bu surashtirib ona aytolmayman точно. Bu topshiriq deb. Of, yolg'ishdim. Surashtirib topshiruqni
Рәхмәт, безгә бик ошады. Гомер бирелмәгән сорауларны бер-беребезгә бирдек. Без аны бирмәсек тә әле кухняда. Килешелмәсек. Мия бу тапшыру бик кызык булып китте әле. Өйдә дә шундый уен ясыйк әле. Давай, миннән башка биргән. Балалар белән әйдә булсын. Балалар да эмиссия. Син балалар белән миңа сораулар биргән Юк, икәнсең. юк. Шушылай итеп балалар белән бергә утырып, шушы уен итеп. Бер-беребезгә. Бер-беребезгә шундый сорау итеп. Син вообще фантазер, конечно. Кызык булыр кебек. А вдруг кемнеңдер нидер сорау бирәсе киләдер. Ну, а былай итәлмиләр, Булай итәлмиләр, а булай Әйбәт. уен итеп эшләсәк, может әйтеп Шулай. җиңелрәк булыр. Булды, рәхмәт.